Бик ябыгырга икән дип баш ватучыларга ябык кешеләрдән алтын киңәш. Һәр ашар алдыннан 3 стакан су ичеп куегыз. Бу эшне 2 көн алдан башкарсагыз, нәтиҗәсе көттөрмәс. Сәлам дуслар, ТМТV телеканалында тәмле көрәш тапшыруы һәм бүген бездә чынлап та ябык кешеләр бенефисы. Ябык алып баручы мин Булат Бәйрәмов, минем сул яктагы кунагым Хамит Мәккәримов һәм уң яктагысы Наил Табанаков. Икесе дә автор башкаручы. Икесе дә инде Наилне белән 300 га якын җыр иҗат иттем ди. Хамит 400 га якын җыр иҗат иттем һәм иҗат итү генә түгел, әлеге җырларны эстрадабызның якты йолдызлары, популяр җырчылары башкара. Сәлам җегетләр. Сәмсез. Әлмәт егете Хамит, Бейектау җегете Наил. Сәлам. Я нәрсә белән килдегез? Нинди яңалыклар, нинди бүләкләр, нинди күчтәнешләр? Безгә киләләр дә ияләр шул күчтәнешләрне моңа күп иттереп. Мин буш килдем. Сәгатеңне булса да салып бир. Шаяртам әлбәттә. Ну, без Булат бер килгән идем дә буш кул белән килмәк, шуннан да әле өйдә уйлап утырдым да, тәмле көрәшкә нинди дирәк бүләк алып килми икән дип. Аннан соң шуннан да менә карап алдагы тапшыруларны карагачтым да, барлык килгән җырчылар барсы да бүләк итәләр дисклар. Мин үземнең калышмаска булдым, алып килдем үземнең дискымны һәм әлбәттә без быел йөрдек бик күп җирләрдә. Үземнең иҗатташ дусларым белән, Алсугül һәм Булат Зиганшиннар белән күп җирләрдә концертлар куйдык, Сабантуйларда булдык, Кемерово, Сургут өлкәләрендә һәм шул исәптә менә Питер, Санкт-Петербург өлкәсендә булдык. Теплоходта концертлар куеп кайттык һәм менә шуннан алып кайткан бер Санкт-Петербург безнең андагы яшәүче, андагы төбәктә яшәүче татарларыбыз. Мен менә шундый бәләкәй генә бүләкне зур иттереп сезгә алып килдек. Менә беренчедә менә шушындай дискы сезгә үзенең җырларына кергән. Һәм инде әлбәттә менә Санкт-Петербург өлкәсендә яшәүче безнең татарларыбызда менә шушындай бәләкәй алтын калак. Как раз алтын бал кашы. Сезнең кухнягызга. Рәхмәт, рәхмәт. Ышанып калабыз син инде бүген бик күп сөйләргә һәм тәмле сөйләргә дип килгәнсез. Булат, теге нәрсә дип әйтим, чынлап менә ашыгып чыгып китеп идән 3 литрлы банка бал өйдә калган дигән син. Бейектау балы. Бейектау балы. Юк, умарта тотмыйм, әйме. Но күкәй әзерләгән имешән, күкәй алып килдем, йомырка алып килгән. Күкәй дә алып килмәдем. Да, күкәй дә алып килмәдем дә. Наил, яхшы, аңа карап бүген синең пешерү сталындагы бәя төшмәячәк. Борчылмагыз берүк. Инде хәзер аңлатырман берничә минуттан нәрсә эшләргә кирәклеген, әлеге ризыклар белән хәзергә тәбрик көрәшебезне башлыйбыз. Я, җегетләр дип әйтәм сезгә. Бүген табын турында безнең күркәйте. Күркәйтендә ул беләсез бик файдалы иттиләр, диетик. Бәрәңге, гөмбә, лимон, суган, кишер, помидор, әллә ни катлаулы ингредиентлар түгел, бар хәтта ветчина белән сыр. Нәрсәдер булардан әзерләргә кирәк. Инде кайнар ризык һәм берәр төрле салат. Я кайсыгыз башлый икән нәрсә әйтәм. Әгәр дә берегез менә шул рецептны әйтә икән, икенчегез инде аны кабатлый алмый. Менә шуның белән әзрәк жаркой сыман пешереп карарга иде. Кыздырасыңмы әллә? Карарбыз. Үзем Безнең шүлмәкләр бар кирәк булса. Бар. Шүлмәкләргә бирә алабыз, шүлмәкләр белән сыр. Ярар. Нинди салат? Салат, как бы сказать. Салатның исеме малат. Шулай. Теге самый легкий рецепт холодильникта нәрсә бар, шуны крошим да и мешаем. Әчетке. Ассорти. Винегрет дөресрәге. Я, Хамит. Ну, менә шушындагы булган ризыклардан нәрсә пешерергә булдым. Беренчесен кайнар ризыкны атадым мин. Урысчасын әйткәндә индейка по-министерски. Татарчасы ул була Министрларча күркә. Дашу министрларча җир. Йөрүдә министрларча. Һәм бу кайнар аш булды безнең ризык. Һәм салатка мин ясарга уйладым. Салат шундагы ризыклардан һәм аны атарга ветчина булгач, коктейль из ветчины. Ветчинадан коктейль. Әллә дисеннәр бу, карасаң. Ташкентта сумагасындыр дип сөйләгән. Менә шунда турган. Юк, бер җыр язгач, композитор буларак, текстлар язгач, ул бит инде исем бирәсең җырга. Бу да шул композиция, без аны композировать итеп, анарга исем бирергә тиеш. Җиттеңме, Наил? Ничек эшләргә кирәк? Мин обычно теге җырда нинди сүзләр күбрәк кабатлана, шул җыр исемләр. Гадәттә шулай уйный ул. Монда нәрсә күбрәк кабатланыр, күрәбез тапшыру барышында дуслар. Шуңа
қора қызларге тапшырылды һәм жігіттерден Наилден һәм Хамиттен қызықты рецептларын жазып баруға әзір болсын. Я жігітлер, силеп кенә эш бармый бит ул. Эшләргә кирәк. Җиңнәрегезне сызганып, бисмиллahыгызны әйтеп, әйдәгез эшли башлагыз, кисә башлагыз, турый башлагыз. Инде бүген сезгә әле ярдәмгә киләчәк безнең тапшырыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл савыт-саба заводы Ашъяр акционерлык җәмгыяте. Кукмара сәүдә маркасы вакыт белән сыналган савыт-саба Германия технологиясе буенча үзебездә Рәсәйдә җитештерелә. Уңайлылыгы өчен әлеге заманча савыт-сабаны сез интернет килеп ташыда алырга мөмкинсез һәм табаларны алганда таба буламы кәч түрү буламы карагызаның төбендә аның уелып язылган шул фирменный логотип буларга тиеш логотипның исеме Кукмара. Кукмара спонсорыбызга зур рәхмәт. Менә хәзер кыйнасаң да жарый. Син кыйнап нәрсә эшләтәсең соң министрлар шәри? Бу күркә ите ул тавыкны төслерәк инде дә. Ул ну шулай да тиз пешә, но шулай да аны эргенә интегә кирәк. Ул теге тона ите белән тавык ите арасындагы шундый нидәге эволюцион шуңгырда дисең. Шуңа күрә аз гына нежныйрак булсын өчен без аны шулай иттереп кыйныйбыз. Чүкеч белән. Вот. Юк, әлегә пока менә алып савытка хәзер маринатлыйбыз. Менә шунда салабыз күркә итен һәм шунарга салабыз соевый соус. Ярар. Җегетләр, мин инде монда ябык кешеләргә тапшырыны башладым бүген. Юкка түгел. Чөнки сез икегез дә шандырган җегетләр. Наил инде мин аны күпме хәтерле һәм шундый һаман бер комплекс ни тазармый, ни тагы катырак ябыкмый, һәм шул ук бер формада тора. Порода шундый була. Нидер сире бармы? Яисә чынлапта порода дигән нәрсә эшлиме ул, андый сүз бармы ул? Махсус нидер ризыктан баш тартасыңмы син? Бәлкем син вегетариандыр. Бу, әгәр дә меню хәтле ашасалар, әйме? Шуны акчасы җитми, мин күп ашыйм. Ашаудан тормый. Әйтәм бит инде теге ит яратам мин, бәрәңгелектән инде авылда үскәч. Итле бәрәңгеле раздельный питание юган исеме өчен түгел. Кушып ашыйсың? Кушып ашыйм бергәләп. Итле әйбердән күбрәк ашыйм. Так. Вот. Теге ашау дигәннән мин ашаудан баш тартканым юк. Үзеңнең акчаңны ничек итәсең алайса? Ашау күп акча тотам дип ризыкка. Җитәнчә җитмәсәң, Аллаһка шөкер, пока Алла Тәгалә биреп тора. Бит әйтәләр, ризыкка гына бит ризыктан күп ясарга кушмыйлар. Ну что, кыяшка чыгып басып торырга что яшереп булмый бит инде. Эшләргә кирәк. Ай, Наил. Вот дитя. Теге бар бит теге кыяшка гына басып карап торалар да мискин. Шул белән тук булалар. Шул белән тук булалар. Алай булмый бит инде. Теге яшәгәч, аны ашап. Гаиләдә димәк барысы нормаль ул яктан. Үзең пешерәсеңме инде? Мин хатын пешергәнлеген ашыйм. Мин әллә нигә бер генә үзем пешерәм. Теге менә синең хоббин турында мин тоже белән була, әйме теге җәйләүгә чыгып анда Казанда, шашлык анда. Әйтәм, опять же шул ит, шул балык. Син әгәр дә шашлык плов пешерәсе булсалар, ул эшне син башкарасың. Ну, главное, теге турап бирсәләр. Мәҗлестә юк, үзем мариновать итеп, үзем әйтәм, ну теге ничек әйтим инде. Һәрбер мәҗлестә главный ярман мин. Главный ярман. Да. Синекендә шулай, ого-го. Карагызсан чек туры, Хамид. Шулдыр былтыр син өчен кулинар кебек. Бәлкем бу син өчен Ташкент татуың сәбәпчедер моңа, Әти үзбәк дисең инде шулай бит. Әти үзбәк, Һәм син чынлап та ул анда тип әрмән ул булса, татарлар арасында бер бәйрәмдә анда тип үзбәк син инде. Плов синең истәдер. Нәкъ шулай. Плов минем истә. Бу безнең плов пешерү инде өйдә традициягә әйләнеп китте. Канга сингән. Чыннан да ул менә Үзбәкстан якларында да әгәр дә өйдә плов пешерәләр инде анда зуррак бәйрәм булганда, я булмаса атнасына бер тапкыр плов пешерәләр өйдә бәйрәм ясау өчен, бөтен гаилә белән җыелышып. Бу безнең традициягә керде, безнең өйдә пловны пешерә әти. Без Наилгә күчик. Наил сөйләшкән арада итне җиңел генә турап, инде аны кыздырырга да атты. Наил. Буш вакытлар дип әйтәбез, әйме? Буш вакытта иратның бит үзенең хобби булырга тиеш. Менә Хамид мәсәлән балыкка барырга ярата. Балыкка, күлгә син ничек эшлисең? Кайда барасың? Ни эшлисең? Ни эшләргә яратасың гомумән? Кемдер бәлкем диванда гына ятырга. О, ниһаять буш вакыт эләкте. Үзем буш вакыт бармы син? Ул да бик, ну без бит менә
Атна бойы мына Та, сен ауыл деген аңлатыра керек. Майылның ауылда йырты бар. Олар бітін жай бойы шында ята. Жай бойы бәрәңге, тауық. Біздің қожалығы. Қожалы тіпті шол тауықлар бар да, бәрәңге отыртабыз. Өзіміздің бақша. Сонда біздің жау, шында өте. Башқа айырым дегенде хоббилар жоқ. Хоббилар. Ауға бар, о биік таулар биік. Ауға ерге арталар. Ауға шу балыққа жүребізден гүмбә жиябыз. Я, айдагы сіздің композиторлық турында жыр жазу, ижад ету турында сөйләшек. Біз бетіне көбірек білеміз жыр ижад етушілер бұлар ақта. Шылай бет, көпме жырлар ижад етілген. Ғұммен, теңа музыкаға сәлет, ол келе. Әтияни? Әниден инде, bütün muzikantlarında şolay инде. Я әнисе, я булмаса әтисе. Менә минем әни матур гына әйттереп җырлый ул, искиткеч иттереп. Аннан соң әти безнең шулай ук үзбәк музыка коралларында уйный. Өйдә үзенең бар рубаб исемле. Иң үзбәк инструменты, үзбәк халык уен коралы ул нәрсә? Җырларда мәсәлән гармон курай булса аларда Рубаб диләр. Рубаб? Әйе, ул струнный музыкаль инструмент, түгәрәк, ике мөгезле була инде монда узын. Әйе, струнный инструмент. Бу аларның национальный инструмент була инде. И даирә. Ул даирә дип атала. Ага. Син үзең Хамид шул рубакта уйный беләсеңме? Ну, аз гына. Аз гына уйный. Мен уягын бәлкем алып килерсең, бүген уяп күрсәтерсең дип нәрсәдер. Я, аңлашылды музыкаға сәләтің. Наил сиңа. Қайдан кімнен келе, ник менен музыка? Була, білмеймін, мен біздің абай білен, бір тоған абай білен арабыз 10 еш. Абай армияға кетті де, абай баянда ойнедірей. Баяны қалды өзі жоқ? 4-ші класста оққан уақыт менен. Вот, сол баян тұра, самаучка ойнарға үйрендім. Әти, еш уақытында матур бейдірей, қазір ене олағайды. Әне, мәрхума әне 3 ел матур жырлайдырей. Сол, шылардан келгендір білмеймін. Әсілден, бар. Музыкантларсыз болмаған. Ондан соң, сен елді мен білем, сенің биографияң бойынша атласақ, 9-ші сыныптансың, сен оқырға кересің. 9-ші сыныптан түгіл, 11-ші сыныптансың. 11-денсің мұны? Әйе. Музыка училищесіне? Әйе. Анда сен вокалист болырға тиіш болғансың, шылай бет? Әйе. Вокал бөлігіне кіріп, кімді оқырын дейін әлісің? Анет Уйшода. Һәм неге аннан кетерге мәжбүр болдың? Аннан кетерге мәжбүр болдым, чөнки как раз біздің кетті нелер, призыв армияға, һәм шуннан голландыларны удалайттырга туры килде миңа. Салқын тиеп мәллә? Армияда мәллә бу? Юк, армияда түгел, армияга киткәнче салқын тидердем дә мин, салқын тидерде дип йөрәкне тикшерделәр дә, шум сердце дип нәрсәдер дип, аннан соң голландыларны удалять иттеләр. Аларны алып аттылар да инде. Тавышка зыян килде, бик каты шышты, сүкте. Әни апа. Ну, академический отпуск алырга туры килде. Шулай иттереп синең. Шулай иттереп, аннан соң мин тормышың кискен бурылыш булган инде. Да, кискен бурылыш. Аннан соң киттем, урнаштым композитор Илхам Кысматуллинга, Межкама. Бу Түбән Камага инде. Түбән Камада. Түбән Камада димәк анда беренче көйләр иҗат итүне башлаган шушында булып чыга. Әйе. Беренче җырын хәтерлисезме нәрсә? Нинди темага, нинди җыр иде ул? Һәрберсе бөтендәге композиторлар менә минем беренче көем, беренче җырым ул шундый. Беренче җыр. Мин әле һәммәдә хәтерлим, аны иҗат иткәнемне. Беренче җыр мин, ну, барсаның да туган якка багышлаптыр инде ул. Менә минеке шулай ук менә ул как раз менә шул вакытлар, матур вакытлар, яз вакытлары, яз җилләре дигән җырым туды минем. Аны хәзер. Туган як дип син классигыңны саныйсың. Туган як дип мин гомумән Советлар Союзы баласы. Чөнки менә 80-та тудым. Да, Ташкентта тудым. Хорезмда үстем. Күченеп кайттык. Укыдым татар мәктәбендә. Татарстан Алексеевский районы Урман Асышынталысы авылында. Урта мәктәпне шунда тәмамлап, аннан соң гына киттем музыка училищесіне Казанга, мында килдем. Мин нигә Советлар Союзы баласы дип, чөнки безнең поколение менә как раз 79-80 еллар без соңгы поколение менә шушындай кызыл галстукларны кигән. Бездән соң пионерлар бетте. Будь готов, всегда готов. Беттеләр.
Әмма дә ләкин воспитание ул заманныкы гелбер сакланып калды. Ну, дөрес тәрбия булды бит инде. Дөрес тәрбия булды. Дөрес бит. Рәхмәтле. Рәхмәтле шул вакытта. Сабит баласы. Пионерга алдылармы сине? Алдылар, конечно. Алдылар, конечно, мен әлі де. Комсомол? Комсомол мен Тәртибің буенча бармадым. Биктауда РДКда эшләгәндә комсомол өчен әле аларның коммунистлар съездлары була бит инде. Бу инде Рәсәй вакытында, ул вакытта да комсомоллар бар иде. Шунда мине районнан первый секретарь җибәргәннәр монда. Съездга. Конечно. Комсомолның беренче секретаре бар. Районнан, Биктау районының комсомол оешмасының беренче секретаре булып съездга бардым мен бар. Мен пионер булдым, Аллага шөкер. Безнең заманда бары күңелләргә иде. Ничектә булса, бергә анда каядыр барып, пионер көннәрендә бәйрәмнәр ясап, 19 майда чиләк белән бәрәңгеләр пешереп, анда билк банка, Килки банкасы белән кирип, аны болгатып бергә. Бөтен класс белән бергә рәхәтләнеп ашап. Лимонад эчеп диге. Лимонад эчеп, там берсе әйтерим, анысы монда әйтеп булмый инде. Ну, балачакта күңелле, конечно, сүздә. Дибәйтте үргәк пионерда илтман. Барлык сүзләрен сөйләп бетереп булмый шул. Ну, Яра, әгәр синең менә җырга килү. Без аңладык инде. Хамитның ничек булып чыкканын, әтисе уйнаган, әнисе җырлаган. Җырга килүдән дигәннән булат әйтәм бит инде, менә баянда да самовышка өйрәндем. Шон элек баянда уйнадым, аннан соң кая 9-нчы сыйныфны тәмамлаганнан соң син китәсең. Мен 9-нчы классны бетергәнче инде җырлар иҗат итәдеңме? Теге менә элек яшь кызлар язалар истәлек дәфтәрләре. Исендә микән ул син? Хәтта син юктыр син бит, яшь. Менә шул истәлек дәфтәрен мунча чырмасыннан табып, андагы сүзләр, текстлар шады. Ну, алар җыр булгандыр инде, алар мен бит белмим ул вакытта теге битне. Алар миндә андый бер дәфтәр тапкан иде. Әллә ничәнче елда да. Вот шуңа кирәк бит. Вот баянда үзем уйнап, шыңгыратып, шунда шайтырып. Ул русча булган иде, татарча. Юк, татарча. И кол үземнең авылында чыгып, шуны җырлаган идем. Анда безнең шигырь язучы шагыйрь, безнең авылның шагыйре инде Исрабый шунда әйткән иде миңа. Наил бу җырның бит икенче төрле дип, мин белмим бит инде. Мин тапканда кисез бит ул. Тапканда кис. Вот менә шундай. Дәфтәрдә бит ул кисез ноталары юк. Дуслар, безнең тәмле көрәшебез кызган, ул арада инде без кабаттан спонсорларыбызга тукталып узыйк. Әлеге менә дигән матур кухня белән безне Центр мебели кибете тәэмин итте. Сыйфатлы мебельнең бөтен ассортименты кулай бәягә журналистлар урамы 56-нчы йортта урнашкан. Центр мебели кибетенә без зур рәхмәтләребезне белгертәбез. Дуслар, безнең арчу бүлмәсендә күреп торасыз шундый матур эшләмәләр бар. Аларны безгә Индиго компаниясе ясап урнаштырып бирде. Арчу бүлмәсенә керәсегез килеп торсын өчен Индиго компаниясына мөрәҗәгать итегез. Чөнки алар кухня өчен сыйфатлы, оригиналь фартуклар һәм элмә токтылар да әле ясыйлар. Индиго компаниясына шулай рәхмәтләребезне белгертәбез. Күрәле, Кукмара табасын мактыйсыз да мактыйсыз. Каян алырга микән, бармы сездә? Каян алырга дип, аның кибетләре бар инде, сиңа бүген менә мондан алып бирәбез. Я кыздыра кирәкме? Синеке беләсеңме, аерылган нәрсәсе белән, аныйныкынан синеке мәрит истекле. Мин сайлап барам. Табада ризыклар тагы да кемнәрәк пешә. Синеке дә әлбәттә тәмле булачак бер. Иншалла. Нәрсә эшлисегез калды, егетләр, әйтегез миңа хәзер нәрсә? Менә мин инде барлык әзерләдем. Турадым, әзерләдем. Хәзер инде минем индейка менә монда соевый соус белән маринадлана, әле тора, әле тагын минем 10 минут әле тагын торасы бар. 1 ярым сәгать торырга тиеш маринадтан. Ул әзерләнгәнче мин начинкасын ясыйм. Менә бөтен ингредиентларны әзерләп куйдым. Начинка өчен күркә эченә саласың белән? Biz aның işine күрәсезләр, артистлар бар икән. Менә бу вакытта инде Наил каядыр чүлмәкләрне табып алып, син хәзер бу әйберне салсын чүлмәккә. Да, вот булат күркәне кыздырып салдым. Нәрсәгә, потому что теге күркә бит ул теге суховатый. Як-ягыннан кыздырып алдым да, иштәге сулары чыкмасын өчен. Да, шунда теге бергә бәрәңге белән утырып, сарып горшок арга салам. Ну, белмим, нәрсә килеп чыгар, әйтәм бит. Таптыра, булат. Бу күркә үзе белеме белән үлде микән, инде суйдылар микән бу?
Мағайын бисмилlah деп сойғандар. Ну, чистай ма? Көріністі. Салабыз. Наил бәрәңгі белән күркәне шүлмәккә салатыра, Хамид бу вакытта таба кыздыратыра, ә без сезнең белән тәмле көрәштә реклама карыйбыз. Достар, тәмле көрәштә реклама барган арада безнең Наил Табанаков һәм Хамид Маткарев бер дә тик тормадылар. Шундый молодцы, шундый уңган җегетләр. Шундый уңган җегетләр. Наил инде бу вакытта эш шүлмәкне тутырды нәрсә беләндер. Булат, сен кайтып, менің хатыңа сөйлелі шуны, пожалуйста. Хатының қарияшақ бұ тапшырды. Қамас сүге. Һәм сен үйде түп баш пішікшіге өрләшәксің. Алла сақасын. Һәм Наил, һәм Хамид дұрысырәге. Хамид, сен нәрсе шырыңа. Хамид, қара бирәл, әне бирәттігі бәрәңгілерін жаңа. Көрсетейм әлі. Ол бек қызы келіп шыққан. Бәрәңгінің ішін қойызлап алды, қошық біле. Көрмәдіңіз, достар. Бик күңелле процесс. Неге икәнен мин аңламадым. Сорадым. Нәрсәгә эшләй эшлисең дип. Булат, сабыр, барысына да үз вакыты дип. Бу ишкенә бәрәңгедә эшләйме? Ишесендәге дә. Ишнегенә. Ярар. Хәзер әйдәгез балалар турында сөйләшик. Мен инде беләм, сез балаларыгызны бик яратасыз. Алар турында сөйләргә дә яратасыз. Инде килгәннән бирле һаман балалар дип торасыз. Син балаң улы инде. Берсе балалар белән чагыштырганда дип. Берсе улы. Берсе синең Улы кызга мен Наиләгә 17 яшь. Быел 11-гә барды инде, 11-не бетерә Алла үсәсен саулса. Вот, кичкенә. Музыкага йөрдеме, музыкальныйга? Юк. Җырлыймы? Кичкенә вакытында, дип әйтим, 6-7 классларга хәтле биюгә җырды ул. Теге, аннан соң безнең теге күченеп йөрү сәбәпле, шуңа күрә теге мәктәп җырак булганлыктан ул тукталды. Возможностьбызда булмагандыр инде ул вакытта, дип әйтим инде. Бай бер тапкыр гына сәхнәгә чыкканы бар. Ансыда балалар балалар солянкада. Ну, бай музыкага тартынып торам дигән әйберсе юк. Юк. Вот, кичкенәсе. Син Аллага шөкер дисеңме инде аны? Ну, мин нәрсә әйтим булат, теге мин балаларга кысылмыйм. Ну, кеше итәсе килә, конечно. Әйтәм бит, безнең минем шикелле теге акылсыз булсалар, инде шушы сферада әйләнеп җырлар инде шул гына. Нәрсә әйтим инде. Тоғыздан әйтәсең, кешесенә. Кичкенәсенә 5 кенә яшәде ул теге. Әле төптән уйлаганы юк, кем буласың диген. Алар төптән уйлаганы, ну бик шук. Менә олы кыз белән кичкенә кызны чагыштырып карасаң, ул менә как күп белән җир айырасы. Теге безнең олы кыз шундый теге тинак, нәрсә әйтсәң шуны эшлидер, монысы бер сүзгә бер 20 җавап табып бирә уйламыйда. Монысы сиңа ошаган. Ну, тегесе дә миңа ошаган сүздә кирелеге белән. Олысы да. Ну, Аллага шөкер. Ошо музыкант итеп күрмәссең инде син аларны. Төпле башка бер һөнәр алсыннар дип шулай бит. Ну, аны шулай инде. Төпле һөнәр алсалар, һәйбәтрәк инде, төпле белем алырга менә шуңа тырышырга инде булса хатын белән бергәләп. Хатын дигәндән, синең хатының турында, синең хакта бик күп имеш-имешләр җирде. Сезне инде ничә тапкыр аермадылар, ничә тапкыр өйләндермәделәр. Мисәр булып бетте ул. Чынлыкта исә нәрсә иде ул? Әйдәр. Була, мин инде менә концертларга җырлыйбыз бит инде. Һәрбер концертта әйтәм, уже чыгып үзем әйтәм, бер генә хатын белән торам, 18 ел буе түзгән хатынга рәхмәт. Мине түзгән хатынга рәхмәт дип әйтәм. Чындырлыктә. 7 елдан көмеш той. 7 елдан да көмеш той, Алла бирсә саулыса. Ну, хатыннан уңдым дип әйтергән. Теге әйтәләр бит хатынны мактамыйлар дип. Ну, мин мактадым хатынны, Аллага шөкер. Әйбәт кеше әйтәм. Мин хатын алда бер нәрсә җиберләгән булса, хатын гафойт дип әйтергә мөмкинсең. Юк, анысы инде теге, безнең арада гына ди. Анысы безнең арада личный фала. Әйтәм бит инде 4 тапкыр айырдылар, 4 тапкыр кавыштырдылар. Ну, һаман бергә әле, Аллага шөкер. Ну, шу. Алга таба дил бергә булыгыз, яме? Ким дигәндә бер 3 тапкыр 18. Алла бирсә, исә саулык. Я, синең балалар. Улың бар, кызың бар, беләбез. Аллага шөкер, кызым бар. Кызым 3-нче сыйныф. Азалия мәлу? Кызымның исеме Азалия, 3-нче сыйныфта мәктәптә укый, һәм шулай ук 2-нче ел инде менә музыка мәктәбенә керде, фортепиано классында. Окей. Гаммаларны яхшы уйный алар. Гаммаларны уйный, Аллага шөкер. Кичкенә итүтләрне. Әйе. Сәләте бар димәк музыкага. Сәләте бар. Җырга сәләт ул бит әле уйнау бер. Җырлауга да сәләт була диләр. Әйе, җырлаштыргалый да ул шунда. Фортепианода да уйный. Менә малай Саяр 1-нче сыйныфка керде мәктәпкә.
Aның yok. Nol. Aның техника. Yok, техника дегеннен енді қадыр спортқа бердім әлі? Yok, әліге бірінші сыныпқа бердік, әліге мына улибыз ғана әлі, улим ғана, мына қазір әлі хоккейға береге, әлі спорт түріне береге, мына шындай есептер. Сізде неше бермеске? Хоккейный клуб «Нефтяника». Нефтяника, әгерді. Бұлатың болса неше бермеске? Әйе. Бұлат деп. Ер, баршы түгіл деп. Әйе. Музыка ойын құраларына келіп жетіп тағын бір қат, енді сіз екігізде музыка ойын құраларында ойнайсыз. Сенің фортепиано, өзіктен баян, Наил, баян, гитара. Баян тұтқан бар мұсың уақытта? Берсің айтыл. Ой, баян тұтқан жоқ ойын көптеннен. Гитара енді ол әрбір бәйрем сайын машинада ери. Қарағанда Хамид қызықты момент келелі Наил сенде. Хамид алды мына бұл күркені, оланы біраз ғана түйді. Қазіріндер кісі ясы банда. Йо, маринатта тұтты бітері бар. Маринатта тұтты, ансы маринатта. Қарап тұрамын. Қазіріндер жарып ясы оларда. Оңға шылым етірға. Бұл ішілікті шында салмақшы. Бұл шын кулинар келшесің? Да, слов. Ясы алайсың мада кіл жеңерге мәмкін? Ну, конечно, жеңерге тейіш. Қослаулық бойынша да. Болады, жеңерге тейіш, конечно, минимумда, конечно, тәклет согласен. Но, мұнда бірнешілікке Өздері болмасын? Өздері болмасын, да. Сена іштеген салғанда қошып білен сал, мәні? Келештік мә? Берейм мәлі қошып. Хамид, әлі нәрсе өте мұндай бір көрген жоқ, Қояд еремесің, кімден көргенсің сен мұны? Мұны бейт алдан бірер тапқыр іштеп қарамасам жасап болмай. Мұндай бір шынап ташпайды. Да, ұш, сізде. Бұлай ғына көктен еңі бейт енді ол ұсталық. Ол келеді, тәжірибе білен. Шлеу да көрінді. Ай. Машки керек мүсін қоплап қойырға? Так. Несі білен ана қоплайыз? Мұнақа біздің протеин қойдан екен, мұнамда протеин біздің едік. Сондай пияласы ярай ма? Протеин газгіна майты діредіз. От қыланып қары, Сен бүгін бәрі неге қыздырасың қазір? Ол салатқа қыздырам да, шырам да. Суытып. Кетті өсілі? Салатқа істейм. Сен салатқа қалды? Салатынан қалды 50 минут жар қойып пішесі бара. Почти. Так. Бұны ішетемісің, сен қамет етмәдің әлі? Қазір мұна біз индюкны... Лектермейіз ма? Стептер білен анда? Жоқ, бірне білен де лектермейбіз. Жіп білен де тігіп қоймейбіз ма? Жоқ, операция болмейді ол. Қазір біз мұнамда саларыз индюкны. Күркәні? Күркәні мұна шында салабыз. Әмінді, ондан соң мұнамда жасап қойдым соус. Мұна шол соус білен. Мұна шол айттырып, мотор ғана айттырып, индюкны күркәні сылайбыз. Біздің Хамиднің іші бүгін бек ауыр болды ақырысы. Іші әлі қаман духовкада салмағы өзінің күркәсін. Ну, министр күркәсі енді. Шылай бет бек ауыр әсірен тұрған. Біз не сәкітеміз мұнда қазір, Хамид? Міне біз әзірлеп қойдық. Міне қазір менің фаршированный нәмдей бәрәңгі. Бәрәңгі ішіне біз шампиньон қыздырылған шампиньон салашақпыз. Сырны сәге керек? Сырны біз бұл өзімнен ойлап тапқан шындай ноу-хау өзіміз ойлап тапқан. Біз мұны үстен нетіп қоплап шығарып мұна шындай. Ол анансың әриде өз формасын алып. Импровизация, так сказать. Бәлкім күркәні қадыр сарығадыр, шынке бұл бет тезірек пішатығын мүсін күркеге қарағанда. Бәрәңгі ме? Шынайсың? Жоқ, бәрәңгіні әлі қорап тұрап, сарырақ бәрәңгі әйбет. Ну, пішірге тештің ол. Так, жоқ, икісі бір уақытта пішірге тешалар. Егіз жыр процесіне күшегелі. Жыр ижат ету процесі ғұман нәрседен бошана ол. Дешек бір жыр yazу, нәрседен бошана. Келді сен абырай кіші. Сен заказға жыр яздырасың ма? Жоқ. Сау боласың. Хамид заказға жыр яза. Мен білем. Мені келді сен бір башқарушы деп етейік. Популяр жыршы, так. Мысалил. Так, Хамид, мен жыр керек. Ол. Мындай ұңдыр тез болар, жейсі шындай мені біраз лирика кереге. Тексті шылай, болсы бұлай. Сен кіші текстіна өзің язасың ба? Есі өзінің текстіна қананы. Әр бір нәрсе кішінің нәрсе тілегенінен енді. Көпшілік сен текст кетелер ме, есі сенен текст заказ берегер ме? Түрліше бұлан. Қайсы бірсі міне язалар, Хамид, міне сен
Үзең көй язасың, көйеңә аның характерына, настроениесына туры китереп сүзләрендә үзең язың дип миңа мөрәҗәгать итәр, полностью язырга туры килә сүзләрендә, көйләрендә. Авыр эшне, ничә сәгать, ничә көн вакыт китә бер җыр языр өчен? Ул җыр язуның вакыты юк инде. Ул килергә может сиңа 2 сәгать эчендә килергә может бер атна язып куясың да гел обыденный шул аккорд шул гармониядан яңадан әйләнеп кайтмастан башыңны читкә тайпылып берничә көннән соң яңадан шунарга шул проектка тотынырга мөмкин. Наил, синдә җыр иҗаты процессы ничек була? Наил бик оригиналь салат әзерлый, кыяр помидор салаты. Так, это... Влад, чем быстрее, тем лучше. Влад, жыр язу, жырға да қағыламайды, чем быстрее, тем лучше. Но жырға қағыларым, жоқ, әрбір текстің өзінің уақыты бар аның. Әрбір жырның... Не уақыт соң мұна, түн нәмі ол? Жоқ, мұна, например, бұла, мен айтып кеттім, заказға жаздым, да, мені тоже келелер, жазып берелін айлап, өйдіп. Вот, мен отырып қарайым, например, ол, может быть, келіп шығар енді, но так себе бұла енді. А вот, например, егер де сен алдын бір нәрсе ойламайсың, көбірек хитлар жазыла, когда человеку, нашар болған. Да, кішіге, ауыр болғанда, көңіл түшіңкілігі уақытында. Уақытта хитлар да. Кризис уақытында. Жырлар сатмайсың, еме? Бәйе бірін, нешен жырлар сатмайсың? Жырлар сатады, нешен сатмайсың? Дүниясы шын дека бесплатно бір нәрсе әшірмей. Жоқ, мен тоже саттам, айтам, яшын батыр. Бизнес бизнес, кім бұшқа сен әзір білет еші ме? Конечно, жоқ, мен аны бүлдіремен айлай бет, ол шыннан да кішіге Құдай тағала берген сәләт. Например, шул плотникқа берген плотнический эшләргә сәләт берген. Шулай бит инде. Шушыга берген сәләт биеклектән куркмаска, шулай бит инде. Самолетта технический тимерләргә басырга, ул бит Худайдан берген сәләт. Ә безгә берген сәләт менә шушы дөньяның матурлыгын, аның ыгы-зыгызын, аның зарын, аның шатлыгын, аның күңел дөньясын күрә белеп, аны кәгазь битенә сала белү сәләте берген. Влад, әйтіп қойдың сен, әйде салайық енді бәрәңгілі де. Әйде, салабыз. Сен бүлдіресің, ол ішлегенде, жоқ. Мен білдімде, біз біләсің ме? Ештерге мүмкенбіз. Міне тапшырыны қабызып қоябыз, бір сөз әйтмейбіз. Біз іштейсіз мұнда, мен қарап тұрамыз ішлегенге. Ақырдағына молодцы, рахмет дейбіз, шынбыран бітті кетті. Ақшығызда қойып кетті. Жоқ, оқыған кішімдар біттіге жауап беруге де білерге керек, үйренерге керек, шылай бет? Сен бек еш кірмейсің көбек, еме? Еш кіресің ме? Ләге ме? Кухняданы? Мен айтам бет, мына... Зұр бейремдерге гене? Зұр бейремде плов пішірге мен шалар енді. Сеннен соң тағын кіріп, тағын шештіра керек істеріне дейін? Әйе. Шайрақ болды. Сен, молодец. Ну, білмейм, піқтәлік бойынша Наил мұнда ұздыра бұғай. Аның бек ғади ризықлары, білесің ме? Аның бек ғади болады. Ну, бет ғадилік тәнесі бар, шүліп шырап. Yok Hamid'im de bir kod yani bir tuvalet ezirle bitirdim onda. Kodi tuğuldur sıraya. Şuluk riziklar. Sen bitme bizim şiirlerde, icatlarım bizim şöyle bit şiirlerde ikisinde birge. Nail herhalde şiirler yazam demedi bizge. Yok. O kilergene icatlarım değil. Men şiir yazsam Fatula Tokay. Eğlen abi. Birer kuplet şiir. Bugün de bizden обстановка turlar fizgileme. Dobra indi şimdi ritmalar debet, ritmik yollar. Şiirde almasın, takmak mısın şunda? Nail fizgine anlat ki sala hazır. Hamzаны Тәмді Крашның архивына Хамзаны Буlatқа 15 мыңға сатабыз. Әйе. TV телеканал сізге премия. Бұл битім. Нәрсе айтерге болады? Айда мәселе. Тәмді Краш деп баштар ал мәселе. Тәмді Крашқа келдік. Буlatқа сәлем бердік. Кәйбәт. Келдік сәлем бердік. Көрке біздің үстелде. Ашық әйдәкіз бірге. Молодец! Тәмді Крашқа келдік, Буlatқа сәлем бердік. Көрке біздің үстелде. Ашық әйдәкіз бірге. Ашық әйдәкіз бірге. Тәмді Крашқа келдік. Буlatқа сәлем бердік. Көрке біздің үстелде, ашық әйдәкіз бірге. Мөмкін бай, біздің көрке үстелде берге. Көрке біздің үстелде, ашық әйдәкіз бірге. Хайда, бірәді кетіп. Гитни... Рок.
Тәмле крашка килдек, Булатка сәлам бирдек. Күркә безнең истәлдә ашыгайдагыз бергә. Тагын бер тапкыр. Тәмле крашка без килдек, Булатка сәлам бирдек. Күркә безнең истәлдә ашыгайдагыз бергә. Ашыгайдагыз бергә. Спасибо. Evet. Есть 15 мең Булат. 100% хит булачак. Мындай жерден сез дуслар яза алмайсыз көмірдә дә. Бара алар. Наил Табанаков һәм Хамид Мәткәримов кенә иҗат итә алар мындай жерне. Я дуслар, тәмле крашыбыз сезнең инде ахырына якынлаша, чөнки дөресрәге ризыкларны әзерләү процессы ахырына якынлаша. Хамидның да инде салаты әзер диярлек. Наилның инде салаты гүмәл әзер миңа башлар. Бик матур хәзер бизәлеш, бизәү бик матур бизәсе үзе. Бик яхшы күренә. Без кабаттан җылы матур кайнар сүзләребезне әйтик, тапшырыбызның спонсорлары хакында. Тапшырыбызның генераль спонсоры Кукмара металл савыт-саба заводы ачык акционерлык җәмгыяте. Кукмара сәүдә маркасы вакыт белән сыналган савыт-саба Германия технологиясе буенча үзебездә Рәсәйдә җитештерелә. Кукмара мәрмәр эслекле инновацион савыт-сабалар тәкъдим итә. Мондый югары технологик эслек сезнең савыт-сабагызны бизәп, сезгә тагы да шәп, тагы да тәмле кулинар шедеврлар ясарга ярдәм итә. Кукмара сәүдә маркасы вакыт белән сыналган савыт-саба. Тапшырыбызның генераль спонсорына зур рәхмәтләребезне ирештирәбез. Спонсорларыбызга рәхмәт әйтүне дәвам итәбез. Ашсу бүлмәсенә керәсегез килеп торсын өчен үзегезнең кухнягызны менә шундый матур эшләнмәләр белән бизи аласыз. Аларны безгә Indigo компаниясе урнаштырып бирде. Indigo компаниясе кухня өчен сыйфатлы оригиналь фартуклар, үлмә токалар. Indigo компаниясына шулай ук рәхмәт белгертәбез. Тапшырыбызның тагын бер спонсоры Центр мебели кибете. Әлеге менә дигән кухня белән безне Центр мебели тәэмин итте. Сыйфатлы мебельнең бөтен ассортименты кулай бәягә журналистлар урамы 56-нчы йортта. Спонсорларыбызның һәммәсенә дә тагын бер кат зур рәхмәт. Рәхмәт. Куса булсак та була. Җегетләр, әзерме инде барысы да? Нәрсә генә шисе калды, әйт. Менә алма турысы да? Алма турысы калды. Ну, зелен белән, шилчә белән бизнес калды әзер. Булды, синеке әзерме инде? Минем әзерме. Синеке сыр-сырлаштырып. Дуслар, димәк, дегустация вакыт җитте. Хәзер егетләр барысын әзерләп бетерәләр. Һәм бүген дегустатор ролендә Алла бирсә, үзем булырмын дип уйлыйм. Хәзергә тәмле крашта реклама. Дуслар, бүгенге тапшырыбызның финал өлеше һәм дегустатор ролендә бүген үзем булачакмын. Менә шулай. Хәзер ризыкларыгызны куап карыйм җегетләр, һәм аның соңында инде үзем нәтиҗәне чыгарып, әйтәм, кайсыгызныкы яхшы, кайсыгызга әле тырышырга. Кайчан бу яктан башлыйбызмы? Ак плакат килмиңа Булат, ул мин сразу. Мәдәм бу яктан башлыйм. Беренче салаттан башлыйбыз. Салатның исемен чыкты әле, Ветчинадан коктейль. Өлешләр, ясен бик зур кискәнсең, бик зур турагансың син моны. Карап торам мин, өлешләре бик зур. Шулай булырга тиешме? Шулай булырга тиешме? Вилка белән алырга иде. Шунда вилка белән. Монда алма бар, алма да бар, кыяр да бар, помидор да. Болгар бурычы. Һәм сырдасына турап салдың, шулай әштер ханчыклау керек. Әштер ханчыклау да бар иде. Сметана соусы белән бергә. Сметана соусы. Үстә. Астада и үстәдә. Ну, үзем айрым ашаганда бу монардан аласың да, айрып алып бер порция үзеңә күпме кирәк? Салып аласың. Салып аласың, Әйбәт. Кызык. Чисто продукт. Бuna diyetik satып кетті була бер якта. Чөнки майонез да юк монда, майонез орнына сметана монда. Яхшы. Бата. Әлегә. Мин күреп торам менә. Борисны күптән ашты килә менә. Моны шул бу бер порциямы? Бу бер порция дип, бу бер порциягә күбрәк була миңа калса. Чөнки менә хәзер менә бу күркәне безгә менә мондый телемнәргә биреп менә ул бәрәңге соң килә. Аның кырын китереп безгә. Монда бәлкем зуррак вилкаларга кирәктер безгә. Менә мондый тип кадый торган. Зуррак. Чәнечке, зуррак чәнечке. Так, юк, аннан менә башта уртадан кис, что начинкасы да лексин. Булай? Мондый зур күркә ашаган юк, зур өлеш дип әйтәсең килә. Бу бит бу ничә кешегә исәпләнгән?
Neçe kişiге buna? Mana 4 kişiге de bölüp aşarga. Kişiге bölüp aşarga bulayım. O qaragız әле dostlar, işinçik motor mana. Күренәме икән сезгә, юкмы икән? Барып күрсәтим әле. Намында безнең эшлеге бар. Әйе, эшлеге. Эшлегендә. Мин бер кисәгенә алам. Зурмаган эшне әйеме? Хәзер бу. Кап карар эшне менә дегустация салам. Ашавым biz анасын камерасына решашарбыз. Шунда кисәк. Хәзер үземнең шәнечне белән. Мин хәзер үземне министр итеп хистер итеш миндә бу министрларча. Әлбәттә. А? Әлбәттә. Мин министр. Ай, министрлар тәмле ашыйлар, а? Әйбәт. Мисында капкасы. Ой, бәрәңсез тулдайны изилде. Бәрәңсез пешкән, монда ите пешкән, монда берсен бик тәмле. Ишлеге бигрәк тә. Монда яшы килеп чыккан. Моның ише бу шампиньон гөмбә белән. Тәмле, Наил. Тәмле, бер сүз әйтеп булмай. Сырында шасам буламы? Әйе, әлбәттә сырында шасам. Наилек ашап тормыйбыз. Мне надо только белый флаг поднять. Шаяртам әлбәттә, Наил. Yok. Син генә кешебез, мин шаяртам шуны кайса. Бик тәмле булган, менә монда бу министрша күркәгә индюк по министерству икән. Бер сүз тидерлек түгел. Тел теш тидереп булмый. Бәрәңгесендәге мәшәкать истәшкән менә бу идеализм ахыр. Майлы әлбәттә. Но тәмле. Наил, бик яхшы. Теге министр күркәсе хаман. Тәмле китеп тора. Әйдәле Наил, шаккатты мен. Нәрсә бу? Теге мин бу салатны Ике төрле монда инде куйган соус му, берсе майонез, берсе. Бу просто монда монысы сметан, монысы майонез. Кемгә ничек? Кемгә ничек? Бу синең бер порция. Бу минем бер порция. Монысы бер порция. Да, монысын калып карый аласың. Бу порцияны ала аламын дигән. Вот. Минем теге мин әллә кайларга теге салатның исемен дә белмим нинди икән, неме? Мин кагыйдә шундый. Әгәр дә ашысы килгәндә инде, например, холодильник эчәсеңдә нәрсә бар, шуны пешереп, итеп. Но монда салатның исеме синде өлешләре бик зур өлешләр кискән. Юк, монда ветчинасы аны шундый, юк, ветчинасы зур туралап, там монда тузда сибелми. Монда ветчина үзе тузлы булгач, һәрбер кеше үзенә ничек телей шулай туз сала. Аңладыңмы? Вот. Монда гөмбә, грецкий орех. Вот, ветчина, сыр. Син салат ничектер сочныйрак аның салатына караганда. Бер сүз дә әйтә алмыйм, ничектер нигә икәнен. Монда алма бар бит, алманы. Yo, аныкында да алма бар. Юк, мин бит алманы уып, сок итеп салдым. Шулай менә бәлкем шуңадыр. Тәмле, тузы урынында. Юк, туз сипмисең моңа, вообще туз кертми, тузы үзен теләп генә саласың. Үзең теләсәң генә. Үзең теләсәң. Яхшы, бу салат өчен мин сиңа 5 куялам. Нинди 5? 5 куясың син? 5 куям. Неужели? Не ашады. Сусыл, тәмле, бер нәрсә теге артык әйбердә юк кебек, һәм җиңел ашалган чиктә. Рәхмәт. Так, күчәбез синең бәрәңгеле күркәле ризыгыңа, кайнар ризык. Моны булгатырга кирәкме? Шипшыткач. Теге анысы инде һәрбер кешенең үзенә ничек. Ну, белмим, әйтә алмыйм, күркәдән беренче тапкыр әйбер пешерәм. Шулаймы? Да. Син моны пешергәнең бар әле ит белән. Ит белән. Ана илгә тапшыру дәвамында әйттең инде, күркә итме инде ул, күркә итме инде ул ди. Белмим, ашап. Нормаль ит булса пешерәм дип. Ашап та караган. Валлаһи. Тозы бераздан җиңелрәк. Ну, а булай пешкән. Пешкән инде самга пешкән. Булай пешкән, барда. Сырой не бывает. Барда урынында, әйе. Син бик җиңел бул, син турында аттың да. Битте китте вәссәлам. Шулай бит. Ну пешкән иң мөһиме. Самга пешкән. Мөһиме пешкән, рәхмәт. Я. Хәзер инде монда нәтиҗә сара кирәк бит инде. Суынмасын. Ну, салатына алсам монда бераздан инде соус истәсәң, безнең анда тигезлек булыр иде. Туралышы буенча да инде сезнең бер тирә барыбер эре кисәкләр. Безгә бер шеф повар әйткән иде, андый эшләрдән турга кирәк түгел. Расулахрак турырга кирәк дип. Чөнки төрле кешеләр була. Мин без иратларга түгел, ярый үзебезгә ашасак, кунаклар килгәндә булай ярамый диләр. Шуңа мин дә аның сүзләрен әйтәм. Бу ризыгым инде катлык буенча да синең катлыгы булды.
маринатлап итеп җиренә җиткердең. Синең әлбәттә пешкән, бик җиңел, бик гади үзебезчә бара монда. Шуңа күрә катлаулык буенча булса да берникадәр өстенлек бу якка бирәм, син килешәсең. Моның хәтле иттереп, турап, суганнарын ничек эшләвен, бөтенсенә салаты гына бераз кисәкләре белән вагырак булса, тагыша булыр. Шу гына кимчелек. Калганда әйбәт бар. Шуңа күрә Наил берникадәр, Дөрсәргә Хәмид берникадәр өстенлек бар. Катлаулык буенча. 10 балл белән өстәр. Юк, 10 балл булса да синеке 9. Минеке 9 да. 9 монда әллә нәрсә әйтәм бит. Саңганы аш килгәндә башка әйтәм. Бик зурлап менә ул җиңде дип әйтерлек түгел. Бер чама пешерәсез, ләкин катлаулыгы бу якта. Шуңа сезне икегезне котлап, бүләген икегезгә тапшырабыз. Безнең тапшырыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл заводы ачык акционерлык җәмгыятеннән менә әлеге искиткеч мәрмәр эслекле шәр таба. Хәмид синеке. Рәхмәт. Шундый белән котлыйм. Шундый ук бүләк Наил сиңа. Нәкъ шундый ук мәрмәр эслекле инновацион ябыштырмай кидерми торган табак. Бу атыгы анытып калган күкәйләрне обязательно кертеп чыгасыз бу айны. Обязательно TMTV телеканалына бер Yok, bu 10 дистә, яме 10 дистә җитә. 10 дистә 100 штук, да. Рәхмәт, егетләр, рәхмәт килгәнегезгә, рәхмәт пешергәнегезгә. Инде безнең тамашачыларга теләкләрегез булса, рәхим итегез. Эфир киңлеге берничә секунд сезнеке. Тамашачыларга барсына да зур рәхмәт. Поддержать итүчеләргә, безнең концертларга йөрүче тамашачыларыбызга барсына да чиксез зур рәхмәт әйтәсе киләм инде, әлбәттә. Булат, сиңа чиксез зур рәхмәт. Менә шушы тапшыруга безне чакырып, менә шушындый бәйгедә катнаштырган өчен барсына да чиксез зур рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, TMTV каналын караучылар, инде рәхмәт барысы өчен дә, барысы булганыгыз өчен, караганыгыз өчен, безнең турында тыңлап, ишетеп, кызыксынып торганыгыз өчен, Булат гайбәтләр сөйләгәнегез өчен, мен әйтәм, сөйләсеннәр, гайбәт сөйләсәләр дә без кирәкле кешеләрне. Шулай бит, без кызыклы. Аңа күрә Булат инде бик зур рәхмәт сиңа, бик зур рәхмәт TMTV каналына чакырганыгыз өчен, Хәмид синең белән танышуыма бик зур рәхмәт. Шулай ук. Менә бит Бик зур рәхмәт. Килеп, яңа танышулар да булды бүгенә тапшырдык. Дуслар, рәхмәт сезгә әлегә тапшыруны караган өчен. Күзәтеп барыгыз, тәмле рецептлары өйрәнеп барыгыз, язып алыгыз барысында. Язып өлгермәсәгез, кабатлавында карагыз исә интернет челтәрендә, интернет битендә безнең шулай үзебезнең канал бар, TMTV телеканалы. Булай бүгенгә саубулашабыз. Тәмле яшик, тәмле ашык, тәмле керәшне TMTV телеканалыннан күзәтеп барыгыз. Сау булыгыз!